Безнең жылыны регулировать итә торган ручкасы бар. Илалетдиновлар бу йортта 1 ел яши. 3 бүлмәле фатир 77 квадрат метр. Котельнялары үзләренеке. Җылылыкны исәптә тоту җайланмасы да бар. Шуңа да карамастан җылылык өчен генә 3600 сум килгән. Күргәчтән әзрәк, конечно, шакка торгыч ниләре күренде. Монда отопление гына 3500 килгән. Ул бездә әнә түгел, бу безнең 3 бүлмәле квартира бит. Менә монда берлеләргә дә вачы 2600 килгән. Андый әле килгәне юк. 5400 отопление генә өчен. Римма Фаттахова декабрь өчен килгән квитанциягә шок ката. У нас никогда не приходили квитанции с такими цифрами. Мондый саннар язылган квитанцияның килгәне юк иде әле. Зәмхәрир суыкта да -40 булса да 3500 тирәсе генә килә иде. В связи с тем, что с середины ноября. Исәпләүләр нигездә ноябрь уртасыннан декабрь уртасына кадәр алына. Нәкъ менә шул вакытта көчле салкыннар иде. Түбән Камада да шундый ук хәл. 1000 рублей дороже. Прямо вообще подняли опять. Это что, да еще в июле поднимут, так тогда как быть? Монысы Казанның Чуйков урамындагы 53-нче йорт. Бүген интернетта менә мондай язма пәйда булды. Анда 2 бала әнисе коммуналка фатиры өчен декабрьгә 31 000 сум булып килү турында язам. Шәрехләрдә күршеләрнең бурычында миңа язганнар дип истәгән. Бу чыннан да шулаймы? Чуйков урамы 53-нче йортта яшәүчеләрнең һәм коммуналь хуҗалык түләүләрен вакытында түләмәүчеләрнең ишекләренә менә шушындый кәгазьләр ябыштырып киткәннәр. Мисал өчен менә бу фатирда яшәүченең инде 166 000 сумнан артык бурычы бар. Закон буенча фатир хуҗасы бурычын түләмәүче башка күршеләр өчен түләргә тиеш түгел. У нас нету распределения за других людей, за других собственников. Бездә бурыч суммасын башка кешеләр, башка милекчеләргә бүлеп бирү юк. Әгәр кеше бурычлы икән, бурычын түләгәнче ул сумма аның өстендә торачак. Без ул фатирның хуҗасын бүген өйдә тота алмадык. Сорауны идарәче ишмага юлладык. Әлеге квитанция янәсе коммуналь фатирдагы 1 бүлмә өчен генә килгән. Бүлмә хуҗаларының берсе үз счетчик мәгълүматын тапшырмаган. Шуңа барлык фатирларга да норматив буенча санаганнар. Сложность вот этих коммунальных квартир состоит в том, коммуналь фатирның катлаулылыгы шәхси билмәләр өчен аерым түләнә, файдалануда булган гомуми урыннар өчен исәпләнгән сумманы аерым язып барырга тиешләр. Бу очракта гомуми мәгълүмат язып барылмаган. Берсе дәүләт хезмәтләре аша, икенчесе почта аша түләнгән. Өченчесе бөтенләй дә счетчик белешмәләрен бирмәгән. Шуңа аларга норматив буенча исәпләнде. Тик элек түләгәннәрен яңадан санадык инде. Хәзер ул фатирга 5-6 000 сум тирәсе туры килә. Ярар, бу аерым очрак шулай аңлатыла да ди. Казан һәм башка зур шәһәрләрдә яшәүчеләрнең квитанцияләрендә җылылык өчен сумманың кисәк артуын ничек аңлатырга? Бу сорауны тармак министрлыгына бирдек. В первую очередь то, что зима она пришла. Беренче чиратта кыш килде. Җылылык энергиясын чыннан да күбрәк куллана башладылар. Һәр йорт диярлек исәп-хисап җайланмалары белән җиһазландырылган. Яз, җәй, көз түләнми торгач, кискен генә температура төшү түләүнең артуына китерә. Декабрьдә тариф артмады, норматив та үзгәрмәде. Бар да элеккечә диләр министрлыкта. Гыйнвар өчен квитанция февральдә киләчәк. Һава торышы салкын булу сәбәпле анысы тагын да күбрәк булырга мөмкин дип кисәтәләр. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.